Концерт Ош шәһәрендәге Бабур театрында тәшкил ителеп, унда кыргыз, өзбек ва таҗик телләрендәге кошкылар көйләнде. Милләтләр дуслыгын тарануум иткән тәдбир аяллар көне мөнәсәбәте белән уйыштырылган. Тәшкилатчылардан бере Интымак худуди җәмәгатьчелек телерадио компаниясе бүгенгечә һәм бер катар концерт дәстүрләрен тәшкил итеп килгән. Интымак радио телерадио компаниясе менә беренче елмас, икенче елмас, үч елдан бере елебез алдыда ике елда достык өчен чоң бер көпрек булып хезмәт кылып килә ватады. Бүген көндә Интымак телерадио компаниясенә көрәрмәндәре, укырмәндәре өтә көбәеп кетте. Ел ичендә бүген көндә жуда яхшы илу сүзләр булып ятты. Дастур мукаддас сын аял дип номланып, унда 20дан артык ханандалар иштирак иттеләр. Концертне уйыштырышка Кыргызстан халыклар ассамблеясы хам үз көмәгенә күрсәткән. Мен үлемем бу концерт бардыгына яхшы маңай тартулы менен бергә килеп яткан майрамына белек булып калат. Анан өзүңөр билесиңер, негизинен ынтымактын башка эле максаты улуттар аралык биримдикти бекемдөө, достукту чыңдоо дегендей. Ошол максат менен уюштуруп жатабыз. Ынтымак худуди жамаатчылык телерадио компаниясы тарафыдан бундан кийин хам бу кабы тадбирлер ташкил этилиши рейжалаштырылмакта. Хилал Ашурова, Айбек Беделбеков, Ынтымак.